Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналында халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мен Инсаф Абдулла. Бүгінгі программада Екатеринбургта бірінші тапқыр балалар арасында Құр'ан оқу конкурсы узды. Бала-шағаларның вакытлары бик кысылган. Аллаһ Тәгалә сүзен белү ул аларга алтын кебек. Махачкала шәһәрендәге иң зур татар нәселе. Килені бізде татар, субханалла, киеви бізде татар, субханалла, ичер балалары бар да яхшы татарча сөйләп беләләр. Коми Республикасында яшәүче милләттәшләребез. Без Сыктывкар шәһәрендә. Элек ул Усть-Сысольск дип аталган. Чувашстанда туып үскән татар кызы Фәридә Файзуллина иҗаты. Үземне хәтерләгәннән бирле мин җырлыйм, иштелдә дигән кебек инде. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Екатеринбургта беренче тапкыр балалар арасында Коръән уку конкурсы узды. Әлеге шараны Бәрәкәт Хәйрия фонды Свердлов өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәте идарәсе ярдәм белән берлектә оештырдылар. Конкурста катнашу өчен ким дигәндә Коръәннән бер сүрәне яттан белеп, аның тәрҗемә һәм тәфсирен җиткерергә кирәк иде. Тулырак Уралдагы хәбәрчеләребез материалында. Бәрәкәт Хәйрия фонды Екатеринбургта 10 ел элек барлыкка килде. Бу фондны дингә битараф булмаган ханымнар оештырганнар. Буш вакытларында алар мохтаҗларга, инвалидларга, ялгыз картларга һәм күп балалы гаиләләргә ярдәм итәләр. Фонд җитәкчесе Зәлия Валиева сүзләренчә, бу нигездә азык-төлек, дару һәм эшкә урнаштыруда чагыла. Мы работаем по всей области. Были такие случаи, когда люди поступали к нам в разряд нуждающихся. Мы им помогали, у них жизнь налаживалась. Альхамдулилля, все по воле Аллаха. И затем эти люди приходили уже в качестве спонсоров и помогали уже другим нуждающимся. Вот у нас своего рода вот такая площадка, куда могут обратиться люди, кто нуждается в определенной помощи, и те, кто готов эту помощь оказать. Фонд хезмәткәрләре ярдәм күрсәтелгән кешеләр исәбен беренче 2 айда гына алып барганнар. Бу вакыт эчендә аларга 40лап гаилә мөрәҗәгать иткән. Алга таба исәп алуның мәгънәсе калмый, чөнки аларның саны бихисап. Муфтият мугаллимнәре, мәсәлән, хәтта менә Җәйек иттихади җәмгыятендә дә инде татар теле дәресләрен алып баралар, мәсәлән. Без менә бу ике оешма без инде бик актив милләт тормышына катнашабыз өлкәбездә. Хәйрия эшеннән тыш Бәрәкәт фонды төрле чаралар оештыра. Яшь әниләр өчен остаханәләр, ялларда мәктәп балалары өчен бәйрәмнәр уздыра. Быелгы иң зур проект Коръәнне белергә телим беренче өлкә конкурсы. Бу конкурс Екатеринбургның Рамазан мәчетендә үтте. Цель этого конкурса — собрать в области, познакомиться с детьми, которые могут передать будущему поколению слово Аллаха, Коран. Конкурска Чиләбе һәм Свердлов өлкәсеннән 100дән артык катнашучы килде. Алар белән бергә ата-аналар, тәрбиячеләр һәм имамнар да. Конкурс 3 яшь төркемендә 7 яшьтән 17 яшькә кадәр иртәдән кичкә тикле барды. Конкурста катнашучылар ислам тәгълиматларын тирәнтен белүләре белән жюри әгъзаларын шаккатырдылар. Мин монда алып килдем 3 кешене: София, Альбина и Юлия. Минем үземнең укучыларым. Алар тоже татарча бик яхшы белмиләр, урысча бик яхшы беләләр урысча. Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның ризалыгы белән менә шулай аларның күңелләре ачылды. И яраталар, укырга йөриләр, яратып киләләр. Катнашучыларның һәр кайсына китаплар бүләк иттеләр. Коръәнне яхшы белүчеләргә телефоннар тапшырылды. Төп конкурстан тыш өстәмә 2 ярыш та узды. Иң кечкенәләр өчен иң яхшы Коръән укучы һәм туган тел шигърияте конкурсы. Чара барышында барлык катнашучылар да җәмигъ намазы укыдылар. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Хәзер юлыбыз Дагыстан Республикасына. Әлеге төбәк бик күп милләттәшләребезгә иң авыр вакытларында сыйыныр урын булган. Сайфуллиннар гаиләсе дә шундыйлардан. Бүген алар Махачкала шәһәрендәге иң зур татар нәселе дисәк ялгыш булмас. Төбәктәге татар милли оешмасы эшләрендә дә актив катнашалар. Балаларын, оныкларын милли җанлы итеп тәрбиялиләр. Сайфуллиннарда кунакта Гөлия Садыйкова булып кайтты.
Татарстаннан читкә киткәндә кебек түгел, Сәйфуллиннар йортында чын татар мөхите, саф татар телендә сөйләшәләр. ТНВ Планета аларның иң яраткан каналы. Татарлар даими карый торган тапшырулары. Сез безнең бөтен дөньядагы милләттәшләребез белән очраштырасыз. Рәхмәт сезгә диялар. Üst tatarlarımı bek yaratamın. Dagestanda yaşasam da Dagestan halkı yakşı, подругаларым, күршеләрем, бар да Dagestan halkı. Но инде татарны күрсәткәндә шул ТНВ Планета чабышып üst татарыбызны да яратып карыйбыз. Потому что безнеке ул. Асия ханым Сәйфуллина Махачкалада туган, әти-әниләре чыгышлары белән Әстерхан өлкәсеннән, Рәшит әфәнденең нәсел җепләре Ульяновск өлкәсенә барып тоташа. Алар икесе дә анда табышканлар, они белә табышканлар. И монда 30-нчы елларда прошлого столетия, прошлый векта килеп төшкәннәр Махачкалага. Ачлык булган Россиядә ул вакытны нужда бик көчле булган. Монда елы рәхмәт, һава, ашлык бераз җиңелрәк иде ул вакытны. Шулай инде килеп төшкәннәр дә эшләргә дә башлаганнар, и без барыбыз да монда табышканбыз. Вот. Дүрт брат әле без дөньяда идек, әле значит ике генә калдык, ике братыбыз мәрхүм инде. Рәшит әфәнде белеме буенча инженер төзүче, Асия ханым сәүдә юнәлешендә хезмәт иткән. Хәзер инде икесе дә лаеклы ялда. Нинди генә өлкәдә эшләсәк тә, кайда гына яшәсәк тә, үз туган телебезне сакладык. Әти-әниләребез тырышлыгы бу диялар. Балаларын, оныкларын да шул үрнәктә тәрбиялиләр. Рәшит әфәнде белән Асия ханымның бергә гаилә корып яши башлауларына быел 45 ел, 2 бала үстергәннәр. Килене бездә татар, субханалла, киеве бездә татар, субханалла, ичәр балалары бар да яхшы татарча сөйләп тә беләләр. Без үзебезчә инде өйрәтеп торабыз, үзебезчә тырышабыз. Минеке 4 Рәшитнеке браты, 4 килендәшләрем, без 4. Алар да татарлар бар да, аларныкы балалары да бар да татарны алган. Без үзге милләткә катнашмаганбыз. Без барыбыз да безнеке татар. Сәйфуллиннар җирле туган тел татар иҗтимагый оешмасының активистлары да әле бу оешма барлыкка килгәнче дә төрле милли очрашулар оештырып йөргәннәр. Рәшит Сәйфуллин хатирәләрендә яңартып алды. Илһам Шакиров һәр, допустим, ел ничә мәртәбә барайды Бакуга концерт бирергә. И ул 2 көн монда туктап безгә концерт бирә. Зал тулай иде. Тулай да татарлар безгә бик көңелле иде. Аны тыңларга, үзебезгә җыелышып күрешергә бер-берсен. Ул бик яхшы көңелле иде ул вакытта. Шулай. Это тоже способствовало как бы сближению, вот бер-берсебезне таныштырырга, күрешергә. Бүген Асия ханым Дагыстан Республикасы туган тел татар иҗтимагый оешмасының хатын-кызлар бүлеге җитәкчесе. Теге елны август айында без Дагестанда иң зур площадьта имени Ленина безгә бирделәр, рөхсәт иттеләр уздырырга дни татарской культуры. Площадьта без самоварлар китереп, стәлләр кырып, чак-чаклар пешереп, татарский костюмлар, татарский киемләр киеп выступать итте кызларыбыз. Бик яхшы бәйрәм булды. Безнеке вот председателебез Эльмира Фаридовна бик инде яхшы кыз шул. Мана шул кыз булганнан бирле без бик бер-беребез белән часто күрешеп, уздырып бәйрәмләр, мәҗлесләр, мәүлидләр Эльмира башкаручы. Инде алда әйткәнчә Сәйфуллиннар Дагыстанда яшәүче иң зур татар нәселе. Безнең килүне ишетеп, аларның бөтенесе дә диярлек Рәшит әфәнде һәм Асия ханымның йортына җыелды. Татар халкына кунакчыллык хас бит, мул табыннар көтеп тора иде. Берсеннән-берсе тәмле ризыклар әзерләгәннәр. Асия ханым, сөйләп китегез әле, нинди ризыклар, ничек әзерләдегез буларны? Biz indi tırıştık, siz Kazan'dan kilgensiz. Tatar aşları pişirmedik. Biz pişirdik Kafkaski aşlar, bizden Dagestanski. Вот bu birinci aş Dagestanda her bir nesilde üzünüke bula. Kımıklarınıki kumыкski hinkal, derginlarınıki derginski hinkal, lizginlarda lizginski hinkal. Biz sizge pişirdik avarski hinkal. Ну, а плов мы вам приготовили, пişirdik lizginski. Плов lizginski, бик темный
рис отварной с топленым маслом, и, значит, мында иті да бар, изюмы да бар, курягасы да бар, барды нинді емішлер бар, шунарға кушасын. Бик темне было. Ну а голубцы — это наше исконное дагестанское блюдо, голубцы, дулма. Біз иногда делаем по сезону, когда капуста, когда перец, когда виноградные листья, из баклажан. Это все бигенде темне, якшы голубцы да булыпчыга. Бүтін дүнияға себіліп яшауші милләттәшләребезгә Кукмара сәүдә маркасының иң яхшы эшләнмәләрен бүләк итү матур бер гадәткә әверелде. Менә бүген әлеге таба Дагыстан Республикасы Махачкала шәһәрендә яшәүче Сайфуллиннар гаиләсендә калачак. Шушы табада пешергән ризыкларыгыз тәмле булсын, йортыгыздан кунаклар өзелмәсен. Рәхим итеп алыгыз. Амин, я Алла, рәхмәт, бик зур рәхмәт, сездән бик безгә зур память булды. Пәрәмәчәләр пешерербез, Алла кушса, сезнең табагызда. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Сайфуллиннарның зур нәселе хакында сөйләүне киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, татарлар, Махачкала шәһәре, Дагыстан Республикасы. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Коми Республикасында яшәүче милләттәшләребез Без Сыктывкар шәһәрендә. Элек ул Усть-Сысольск дип аталган. Чувашстанда туып үскән татар кызы Фәридә Файзуллина иҗаты. Үземне хәтерләгәннән бирле мин җырлыйм, иштелдә дигән кебек инде. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Дәвам итәбез. Татарлар тапшыруы бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез артыннан ил гизә. Хәзер юлыбыз Коми Республикасына. Биредә 11 мең татар яши. Һәр калада диярлек милли мәдәни үзәкләр эшли. Халкыбыз җыр-моңын, һөнәрләрен, гореф-гадәтләрен саклап гомер итәләр дип җиткерә Ләйсән Хаҗиева. Сүз аңа. Татарлар тапшыруы Коми Республикасында. Без Сыктывкар шәһәрендә. Элек ул Усть-Сысольск дип аталган. Сысола исемле елганың сул ягында урнашкан. Шәһәрнең тарихы 16 гасырдан ук башлана. Коми Республикасында 11 мең татар исәпләнә. Аларның күпчелек өлеше Ухта һәм Усинск шәһәрләрендә тупланган. Без исә үз сәяхәтебезне Сыктывкар шәһәре буйлап дәвам итәбез. Татарларның күбесе бирегә Советлар Союзы чорында уку йортыннан юллама буенча эшкә килә. Шулай төпләнеп калаларда. Сибир эштыга нигезләнгән. Татар тауы, тракторлар һәм татарлар дыелмайып милләттәшләребез. Бик әйбәт төпләнгән. Татар халкы бик тырыш халык, үзегез беләсегез. Эшчән халык, алар минемчә тырышалар, эшлиләр, семьялар бик күп. Милли ашлар, татар әкиятләре көннәре, дини бәйрәмнәр, барлык чараларны да бергәләп, гөрләтеп уздыралар. Мин татарча сөйләшәм, но обедки на сөйләшәм телем юк. Когда ты видишь глаза людей, приходящих на твои мероприятия, и ты понимаешь, что, субханаллах, это мы делаем не зря. Потому что вот когда обийки наши начали выносить и угощать детей костыбышками, чак-чаком, вот это все, дети стояли, у них глаза горели. Я стащил этот сундук с Татарстана сюда для того, чтобы его поставить сейчас в юрт. Сыктывкарда кебек Воркута, Ухта, Усинск шәһәрләрендә дә мөхтәриятләр эшли. Гореф-гадәтләр кирәк, телдә кирәк, кызыксанган кешеләр дә күп. Без татар менә группасында укытабыз. Урыс кешеләре дә укырга, татар телен белергә киләләр. Минем бабаларым Чувашстаннан, Шыгырдан авылыннан, Воркута шәһәрендә яшәгәндә театрлар куя идек, спектакльләр куя идек. Берничә спектакльдә катнаштык. Безнең халыкның гореф-гадәтләрен саклап яшибез. Балаларыбызны өйрәтәбез, татар теленә тырышабыз. Җирле татарларның иң активлары җыелган иде концертка. Кәүсәрия Әхмәтова мәсәлән 82 яшендә татар үзәге белән җитәкчелек итә. Саклыйбыз, аларны сөйләшәбез, бәйрәмнәрнең бөтенесендә үткәрәбез, җыелабыз, Коръәннәр укытабыз,
бию белән җырлау белән генә түгел. Мин Татар Мамадыш районыннан вообще Казаннан ерак түгел. Монда инде мин 50 ел торам. Вот бергә йөрибез, бергә җырлыйбыз, бергә бөтен бәйрәмнәрне үткәрәбез. Мәчеткә йөрибез. Гарәп телен өйрәндек быел кыш буе. Сыктывкар шәһәрендә яшәүче татарлар милли йолаларыбызны беләләр, саклыйлар. Биредә шигу, бәйләү традицияләре сакланган. Кул осталарының берсе шигучы ханым Мәхәсимә Ончева белән дә аралашып үтигәле. Мәхәсимә ханым, менә шушы костюм сезнең эшегез шулай бит? Әйе. Күпме вакыт эчендә аны шигеп өлгердегез? Күп вакытта шикәнемне уже мин аны хәтерләмим дә, әйтәлмим. Аның өстендә көндә утырмыйсың бит инде. Эштән кайткач, өйдәге эшләрне бетергәч, телевизор караганда, сериаллар караганда, менә монсы минем беренче эшем инде, бисер белән. Яшьләр шушы традицияләргә өйрәнергә, аларны дәвам итәргә теләк белдерәләрме? Яшьләрнең теләге аларның, наверное, әниләреннән киләдер дип уйлыйм. Без бит инде үскәндә безне кем өйрәтте? Әни өйрәтте. Шигәргә, тегәргә, җөндерләргә, юк-баш бәйләргә. Борынгыдан инде хатын-кызлар авылагыйларга җыелып утырганнар, име бит шигеп утырганнар бергә-бергә. Сездә дә шушы матур традиция сакланамы? Монда без бит инде шәһәр җирендә яшибез. Авылда әле дә ул эшләрне эшлиләр инде авыл җирләрендә. Килеп төшкәч тә үзебезнең татарлар белән аралашырга насыйп булды. Бик әйбәт татарлар яшиләр монда, матур итеп эшләп, матур итеп ялда итә беләләр. Аннан соң инде бездән сорадылар, халык җырлары алып килдегезме? Без менә сагындык борынгы җырларны тыңлыйсыбыз килә. Җиң сызганып эшендә эшли, бәйрәмнәрен дә күмәкләшеп уздыралар. Комида яшәүче милләттәшләребез белән горурланып кайтып киттек. Айсин Хаҗиева, татарлар, Сыктывкар шәһәре, Коми республикасы. Әй син телем, туган телем, тамыр телем, җир астыннан тарих серен табар телем. Әй син телем, рәхәт телем, авыр телем. Милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә, ана телен кадерләп, саклап гомер итә. Киләсе видео язмабыз Чуашстанның Батыр районында туып үскән татар кызы Фәридә Фәйзуллина иҗаты хакында булыр. Аның Казан тамашачысы белән булган очрашуында безнең төшерү төркеме дә катнашты. Чуашстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре татар, рус, чуаш җырларын автор башкаручы Фәридә Фәйзуллина белән очрашуга төрле милләт вәкилләре килде. Татарстан Республикасының милли китапханәсенең зур уку залында алма төшәрлек тә урын юк. Оештыручылар фикеренчә, бу чара төрле милләт вәкилләренең ана телендәге басмаларга да кызыксыну уятырга сәләтле. Үзебезнең китапханәдә менә шушындай төрле милләтнең җырлары яңгыравында телибез. Ул үзеннән-үзе безнең китапханә фондларында саклана торган башка милләт телләрендәге китапларны укуга этәрер дип уйлыйбыз үзебезнең укучыларны, чөнки безнең чуаш телендә басылып чыккан китапларда саклана фондларыбызда, шулай ук безнең республикада яши торган башка милләт телләрендә удмурт, мари, башкорт телләрендә китапларда саклана. Фәридә Фәйзуллинаның балачагы Чуашстанның Батыр районы Красномайск авылында үтә. Җырга, туган телгә мәхәббәтне әти-әнисе тәрбияләгән билгеле. Җырга, моңга хис ул балачактан килгән нәрсә, үземне хәтерләгәннән бирле мин җырлыйм. Иш телдә дигән кебек инде. Мин горурланам шушы телләрем белән. Телләр миңа туганнан ук ике тел бирелгәнгә, шатланам әлбәттә, чөнки ике тел белгән бай диләр. Мин дә шул байлар хисабында дип белдем инде үзем. Тәүге альбомы татар телендә дөнья күргән, аннары чуаш һәм рус телләрендәгеләре чыккан. Татарстан, Чуашстан республикаларының авторлары белән тыгыз элемтәдә эшли. Хәйдәр Әхмәтшин белән уртак иҗаты да халык күңеленә хуш килде. Мин бик шат, менә ул минем җыр булып узатын күңелгә. Шигыремә үзе музыка язып, үзе башкара инде. Җыр бик матур чыкты, халыкка бик ошый. Бик гади генә җыр, ул җыр почти аның үзе турында. Минем җырлар гади генә җырлар түгел инде, күбрәк тирәнрәк,
философия белән тормыш турында диргә кирәк инде. Шундыйрак җырлар яратам, эзләнә инде алдан үзем эзләнә идем. Хәзер инде авторлар инде үзләре иштеп килеп бирәләр шигырьләрен. Ул инде күпкә хәлне җиңләйтә. Бүгенге очрашуда иҗатташ дуслары, ике республиканың да шәрәфле кунаклары күп иде. Чуашстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе Лев Кураков та ерау араларны якын итеп килгән. Чуашстан һәм Татарстан республикалары арасында дуслык җепләрен тоташтыручы Фәридә Фәйзуллина үзенчәлекле тавышы белән башкалардан аерылып тора ди ул. Я хотел бы сегодня сказать большое спасибо татарскому народу, поскольку она певица, татарка. Она поет и чувашские песни таким образом, такой интонацией. Пусть не обидятся наши чувашские певицы, она по-своему передает, ибо передача интонации, передачей мыслей, мимикой, своим движением, своим подходом, это необычное звучание, и ее в нашей республике любят. Үзенең иҗаты белән милләт ара дуслыкны ныгытучы, дөньяга җыр моң таратучы Фәридә Фәйзуллинаның иҗаты саекмасын. Киләчәктә дә яңадан-яңа үрләр яулап яшәргә насыйп булсын иде. Роза Зиятуллина, Татарлар, Казан. Дөнья буйлап сибелеп яшәгән милләттәшләребез тормышы һәм тарихы белән сезне атна сайын фотосурәтләр аша тарихи кадр сәхифәсендә таныштырып барабыз. Бүген хәзерге Татарстан Республикасының Биектау районының Зур Киек авылыннан чыккан 19 гасырның икенче яртысыннан зур сәүдә эшен башлаган татар сәүдәгәрләре 3 ир туган Мусиннар турында сөйләрбез. Мөхәммәд Шәриф Мусин 1895 елда кәгазь мануфактурасы сату буенча фирма ача. Хатыны Зәйнәп Бану Галиуллина да инкыйлабка кадәр сәүдә эше белән шөгыльләнә. Алар элек Казанның Печән урамында, хәзерге Париж коммунасы 21 йортта яшәгәннәр. Мөхәммәд Шәриф үлгәннән соң аның кияве һәм туганнары аның исеме белән сәүдә берләшмәсе булдыралар. Мөхәммәд Сиддык Мусин рәсми рәвештә сәүдәгәр булмаса да, бик бай кеше дип саналган. Аның мануфактурасы Казанның Печән урамында кибете була. Нәсел дәвамчылары хәзерге Нариман урамында аяк киеме кибете ачалар. Мөхәммәд Сиддыкның кызы Рауза сәүдәгәр Валиулла Ибраһимовка кияүгә чыга. Кызы Мәрьям Мөхәммәдҗан Яхинга кияүгә чыгып, дөньяга күренекле татар композиторы Рөстәм Яхинны тудыра. Мөхәммәд Шакир Мусин да 1896 елда аяк киеме сату белән шөгыльләнә. Казанның элеккеге Екатерина хәзерге Тукай урамының 92 йортында 3 хатыны белән бергә яши. Мөхәммәд Шакирның Разия исемле кызы профессор Ибраһим Үтәйгә кияүгә чыга һәм татар дөньясында танылган дирижер Рөстәм Үтәйне тудыра. Мөхәммәд Шакир Мөхәммәдҗан улы Мусин тарафыннан 19 йөз ахырында Айбаш авылында мәчет салынуы да билгеле. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Алдагы көннәрдә дә хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.